Фәрит тонкийрак режиссер. Ә Марсель был откровенный, ул менә сүгенә, сүгенә репетирует итәдер ул. А, моннан ага, бу менә болай сөйләшә. Без бер видеосын гына карап алган идек. Ой, аның белән. Я сүгеп ата, я җылый башлый. Менә шундый режиссер иде ул безнең. Гаҗәеп менә әле. Соңгы уйнаганда нидә без менә. Эзе күргәнсездер инде сез теге баскетболист дигән әйберне куйды. Иң соңгы әйбер ул. Иң соңгы режиссурасы аның Марсель Хәкимовичның. Менә шуны репетировать итәбез инде. Авыр әйбер, аңлашылмый торганрак әйбер. Баск, бездә нинди баскетболист инде, әй бит. Нинең язуы да. Ну, ләкин ул шуны ышандырырлык итеп бит куйды. Сез аны күрмәдегез барган вакытта монда? Юк, юк. Видео үзен генә карадык. Әйе, әйе. Видеода гына да ул. Шуннан шуннан шул э, бу бер көнне килгән, бу прогон эшләдек инде. Торды да бетте. О, позор, диде дә чыкты да китте. Без калдык. Менә шулай сәхнәдә, менә монда. Нишлибез инде, егетләр? Иртәгә тагын үтеп карарбыз, диде. Иртәгә тагын үтеп карарбыз. Ни эшлибез без хәзер, егетләр? Әйдәгез, җыйналыйк инде без, булмый бит, Марсельне подводить итеп, әйдәгез. Шуннан икенче көнне килде. Без калтырап торабыз инде, әйтеп, туктатамы бу, менә бөтенләй бетерәме, ни эшли Туктата да бу хәзер безне дип. Үзгәртә. Без әйе. Без хәзер торабыз. Прогон башладык. Кәеф әйбәт. Күреп торам. Шуна без тоттырдык, репетировать итәргә һәрбер кеше тырыша бит инде әзрәк кенә ул. Мондый хәлләрдән соң Шулай чыгып киткәннән соң күбрәк ничек булса да итәргә, мәгънәсен аңларга, нитәргә дигәндәй. Һәм прогон узды, шундый күтәренке күңел белән узды. Все, булды. Булды ди бу. Бу иртәгә прогон. Бетте. Иртәгә ни? Премьера. Шулай итеп Яңадан аның белән, шуннан эш күпме көннән, күпме көннән соң инде ул аның начар булды аның белән. И озакламый шунда үлеп тә китте инде ул. Кызганычка каршы ул аны ныклап карый да алмады. Ул миңа киткәндә генә әйтте, Ринат, син кара инде, пожалуйста, Нәҗибәнең арттыра торган гадәте бар, арттыра күрмәсен, дип. Менә шундый ни белән китте һәм Мәскәүгә барды, Мәскәүдә уже аны анда үлде инде ул. Менә шундый бик кызганыч, бик ни булды. Но режиссер ул, әлбәттә, Ходай биргән иде аңа режиссерлыкны. Ул бик әйбәт фехтовальщик иде, ул спортсмен иде ул, мастер спорта по фехтованию иде ул. Ул э, ни э, Мәски, э, Казанның пятикратный, биш мәртәбә чемпионы булган кеше. РСРның туры анда катнашы булганда икенче урында калды анда, туры Мәскәүдә. Ул вакытта, яшь вакытында иде. Менә шушындый э, бөек режиссерыбыз белән эшләдек без, безнең бәхет булды, бәхетебез булды. Хәзерге театрга нәрсә җитми?